Хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы затлы, зыялы шәхсебез. Үзбәкстаннан килгән милләттәшебез, ондагы Аксакаллар шурасы рәисе Рим Абдулла улы Гыйниятуллин. Хайырлы көн, Рим Абдулла. Сәміз. Без сезне акыллы, зыялы шәхес буларак беләбез. Сез үз вакытында Үзбәкстанда хакимияттә, хөкүмәттә эшләгән кеше, вице-премьер булган кеше, министр булган кеше. Чит дәүләттә, чит илдә яшәп тә үзебезнең ана телендә шундый матур итеп сөйлисез, һәм аны саклау һәм яклау өчен шактый гына эшләрдә башкарасыз. Әйдәгез, менә иң беренче әтиәнне искә алып китик әле. Алар бит инде сезгә сеңдергәннәр менә бу шу милләткә, туган телгә һәм туган җиргә булган мәхәббәтне. Инде алай дип булмас инде. Ул вакытта яшәгән татарлар уйламый иде баласына нәрсәдер сеңдерергә. Алар татар булып яши иде. Алар өчен тел үзенең көндәлек яшәү хаяты иде. Без хәзер менә шул дәрәҗәгә килеп калдык, шул ахвалга килеп калдык. Инде мин һәрбер сүзләрем үзбәкчә булыр инде, бер гомранда булган өчен ул да төшенерле бит инде. Алар һичкайчан уйламый иде татар көйен сакларга, татар телен сакларга. Алар шул тел белән, шул көй белән яши иде. Шуның өчен менә мин Үзбәкстанда туылган булса да, инде бик матур сөйләмәсәм дә, булай татарча аз гына төшенерле сөйләшәм. Шуның өчен бүгенге көндә гел менә кая барсаң әйтәләр, татар булырга татар теле кирәк, татар булырга татар теле кирәк. Ул бит авызыңда халва дигәч бит тәме чыкмый, үз-үзеннән һич нәрсә булмый. Ана телевизорда карасагыз, кичкенә генә сникерны сатырга да бит көннән көнгә күрсәтәләр. Сникер андый, сникер мондый. Ә без татар телен саклап калырга нишлибез? Аны хәзер эшлибез, ә нишләгәнебезне һич кем әйтә алмый. Исполкомда күп эшли, хөкүмәттә күп эшли, һәммәбез эшлибез. Ә көннән көнгә татар теле кәмәеп бара. Шул көннән көнгә татар егетләре булай инде татарлыгын үзен югатмаса да, уже бик татар булырга тырышмыйлар да. Безнең бүгенге көндә татар милләтенә үзене татар саклый дигән аның бер лозунгысы, шиары, интелеш дигән үзбәкчәдә без аларга табып бирелгәнебез. Һәммәбез татар теле белән эшлибез, но татар теле көннән көнгә югалып бара. Шул савалга, шул вопроска үзебез дә җавабын таба алмыйбыз. Әниләрне, әтиләрне искә алып китик әле, Рим Абдулла. Әнигез. Әним шул Башкортстанда Илеш районында Кулак кызы. Әтием Бүгілмәдән туылган, кейін Мелекесқа үткәннәр, менә Ульяновск хәзер облыста. Ул враг народның баласы. Шуның өчен бөтен СССР буенча туганнар таралып беткән. Инде яхшы детдомга төшкән кешеләр, директор яхшы булса, инде бу ягына аз гына балага еңелләш булса да фамилиясын да үзгәртә. Кайсы авыл булса, шул авыл фамилиясын биргән. Менә минем әнкәем Нуриева, аның кичек инесе Таминдаров, аның зур абыйсы Нурдинов. Бер туганнар инде үзләре. Бер туганнар. Шулай. Менә шулай итеп әнкәй 17 яшьтә Самаркандга барып кала. Әткәй 20 яшьтә анда бара. Әткәй Беломор-Балтийский, Волгодонский каналда, аз гына Казан университеты бер 3 ай укыган, ниндидер анау Чиркәүдә общежитие булган. Инде китапларында bunсы язганым бар. Шулай итеп шунда барып укып, инде әвәлдән бит әвәл революциягача да татар милләте бик укымышлы булган. Менә 13-нче ел перепис буенча ир кешеләр, ир затлары 100% грамотный, кыз хатыннар 70% грамотный. Андый милләт Россиядә булмаган. Безнең әткәй, әнкәем каныбызга сиңгән татарларга, балаларга укырга кирәк. Укымаса, ул үзенең урынын таба алмый. Империядә еврейлар белән татарлардан башка бик кыйналган милләт юк иде. Шуның өчен алар татарлар кая балса да, Чукоткадамы, Владивостоктамы, Мурманскида бармы, барып эшчәнчелеге белән, тазалыгы белән, менә татарлар һич кайчан саткын булмаган. Менә үткән урышта бердән-бер татар милләтеннән батальон төзеп күргәннәр, 828-нче номеры. Шул батальон аларны фронтка алып килгәч, аларны шул командиры белән бергә сразу үзебезнең граузга кайта. Шуннан кин немецлар
татарлардан батальон түзергә boşu tırışmağanlar. Oruslardan da, İstoniyaslardan, Latviya hemmesinden var. Tatarlardan satqın batalyon yok. Bizden şunun bilen mine etiyeni bizi şunlara terbiye verdi. Balam, aldaşma, uğurlama, işle. Şunun arkalık kaybolmasın, sen uğrunu tabasın. Külüp eyteydi. Kirk, lapatka, ilum, вот татарский диплом. Мындай образование bilen татар hiç kaya yok almaydı. Onlar Özbekistan'da jirlengenler indi, şolay bit. Aytayım ki, ankay 17 yaşta barıp, ati 20 yaşta barıp, olar şunda, menem özümün balarıma vasiyetim şol, menim ayak astına anda koyası deyip, men köçmeyim bunda, mena bulmayım bunda. Әлі ұзақ өтіп ешіргесін, Рим Абдуллаевич. Yok, endi Allah nima deydi, tayar bulganını girdi, әлі girdi, kerek vakitte yaşar, apkilerimden bu korkma eken deyip, yaşasın deyip, yaşayıver. Mine enkayım 101 yaşka yaşadı, etkay 88 yaşgacha invalid birinci gruppa bolup, nersegine көрmegen 88 yaş, ul vakit için yaxşı yaş. Рим Абдуллаевич, міне сіз бүгінгі күнде Өзбекстанда татарлардың көбісі кері қайтtılar бит инде Qozonga, Татарстанға, Башқұртстанға, Оренбург, туған жерлеріне. Міне бүгінгі күнде көпме татар Өзбекстанда, һәм олар ничек яшыйлар? Tatarlar gel yaxşı yaşaylar. Evvel de, hazır da, потому что onlar işten korkmay. Hazır 300 min çarşılay перепис bizde bir bulganı yok, ısır tügülgenden beri. Ol tegi militseyski svodka boyunca, propiska boyunca 300 min Tatar var deyip hesaplana. Kim bile, belkim 250'dir, belkim 350'dir. Militsiyanın svodkası 300 min. Міне Өзбекстан башқа республикалар, башқа елдер белән чагыштырып караганда, элекке союздаш республикалар турында әйтәм инде мен. Менә алар өлкәннәрне хөрмәтли беләләр. Безгә Нариман Кәримов һәрвакыт хәбәр биреп тора, нәрсә эшләгәннәрен, нинди чаралар уздырганнар икәнен. Һәм менә һәр вакытта да 9 май, теге Корбан, Ураза гаете бәйрәмнәрен алар сез һәр вакытта да өлкәннәрне хөрмәтләп үткәрәсез. Сез бит инде менә Аксакаллар шурасы җитәкчесе дә андагы. Менә ülkenlere ihtiyaç yetip biteme. Savalda, vaporosda özünün cevabı da var. Siz bir kerge bu sözünü mene soramısınız bit. Niçik Tataristan'da ikenni. Onda da bu nerse уже azgine yıraklaşa başladı. Akça degen nerse de hürmet degen nerse azgine yokala başladı. Çünkü ballarını üstüreler, glavni iyi güne. Şimdi bütün sırda bir şulay hazır. Akça en birinci orunda. Niçik tabasın, niçik uğurluysın. Bugün Rusya'nın hükümeti hem bütün şu 15 respublikanın yukarıda yürgenleri bit, hemmesinin baylığı taza tügül. Şunun için balar bileler bit, alar bit bunçalık tupoy tügül. Şunun bileler ana onda oturgan, o hazır en hürmetli kişi, alar bileler bit, ana akçası koyabilgan için, значит, любой ценой добывай деньги, это главное. Ну, по инерции деген орысша aytganda, әлі hürmet деген нәрсе Россияға қарағанда әлі үлкенрәк. Енді тойға барсаң, неге барсаң, міне өлікні де бізде көтергенде, ол бит тоже көрсәткіч. Анда кішілер ойламайсың, туғанымы, туған түгілме, мәхәлләдәме, урамда, даже міне көтеріп барғаныңда, қарт кішіні көтеріп барған болса, машинасын тоқтатып, bir 10-15 metr barsa da sağ iştip maşinasını koyup көтеріп барады. Ол bu indi 100 yıl, 200 yıl, 300 yılda kanına singdirgen нәрсе. Tatarlarda da şulay idi. Hazır yo'qolib bara. Biz anda yaşagan Tatarlar aytaylik, kimning arbasına o'tirsan şunun yig'laysan. Biz o Özbek urf odatlari bilan bizda yashaymiz. Mana meni fevralda ankayim dunyodan o'tdi, 101 yaşda. Ну, наверное, мында ең данлы кішіні ұшылай көммейлер. 500-дан зият кіші бар еді. Катафалққа қоймейші, наверное, бір 2 километр қолда көтеріп бардылар. Енді яшы үлкен болған ішінде. Әлі бұл міне, нешік міне өтмішке қарасаң, ол келешекке мәзгіне бере. Өлікке яқшы қарадың ма? Өткенлерini işledin mi? Значит, sen onun balası bulgaç,
senin балаң күрә бит, ничек картларга карарга кирәк. Ул бер тәрбия, ул бер мәктәп кебек. Хәзер шу нәрсә әле бар. Ул да әзәйеп бара. Акча дигән нәрсә, ул күп нәрсәне югата. Үзбекстанда, Таҗикстанда, Төркменистанда ислам дине әле көчле булган җирләрдә менә шул картларга хөрмәт, иззәт диләр әле бар. Менә мин йөрим, мин бит инде милләтем үзбәк түгел. Миңа киндә иртәләп 4-5 пригласительный туйга, шундый мәрәкә диләр инде. Анда бит теге туйлар, поминкалар 5-600 кеше булмаса үтми. Менә минем әнкәемә шулай үткәздек. Анда Ташкентта 20-сен үткәзәләр. 20-нче көне. 40 түгел. Yok, 40 өйдә туганнар, он тоже җыйнала әзме күпме. Бусы анда ирләр генә. Инде скромныйсы бер 300-400 кеше була. Средний 600-700, бигрәк инде кирелгәннәр алар 2000 кешегәчә.